Hayırlı gün dostlar, bugün Башкортстанда bulgan Tatar avullarına səfərimizin bu sezonдағы birinci səfərimizin yumğaqlaw günü hem күпмедер дәрәҗәдә yumğaqlaw тапшыруы. Bu әлегә səfərimizin başыгына дип өметләнек. Бүген без Аблай авылында һәм bütün тапшыру шушы авылга багышланган булачак. Чөнки Ярый Суык зур авыл, бүгенге көндә 1200 кеше яши. Биредә Hem әзерләнеп торыгыз, чөнки катлаулы тарихлы авыл бу. Аның нәселләре тарихы да, үзенең тарихы да безнең татар тарихына, авыллар тарихына саллы гына яктылык сибә торган. Аллага тапшырып башлыйбыз. Хәзерге Башкортстанның Шакмагыш районына кергән Аблай авылы 17нче гасырдан ук билгеле. Ул чорда Дүвәнәй волостена кергән җирләрне бүлеп бирү турындагы документларда Аблай турында да берникадәр мәгълүмат саклана. Авылның тарихын аңа исем бирелгән шул чорлардан ук барлык. Менә шушы Дүвәнәй волосты безнең Шәрмәсән елгасының түбән агымын һәм баштарак Бөрү елгасының, Бирский елгасының да җирләрен алып торган булган. Менә шушы Дүвәнәй волосты Осаба башкорты дигән сословие битендә менә теге җир хуҗасы дип атасак дөрес булыр. Шушы Осабалы Аблай Кушербаев дигән кеше шушы авылны нигезләй. Аның авылның исеме Аблай шунардан киткән инде. Ничәнче елдан дип чамалап буланы? Менә Бакай менә Кырымга барып йөргән 1650 еллар дисәк инде чама белән датасын төгәл карарга кирәк. Шушы Бакай абызның малае Хөсәен Бакаев дилә инде. Хөсәен Бакаев. Безнең Дүвәнәй волосының старшинасы була. Аның шушы малайын шушы Аблай авылына күчереп утырта. Алар шул замандаш булгачтан 17нче гасырның азаклары 18нче гасырның башлары булай нигезләгән чора. Документлар дигәннән аларда ясаклы татарлар, мишәрләр, типтәрләр, башкортлар телгә алына. Бу урында сүз сословиеләр, катламнар турында барганын да истән чыгармау мөһим. Чыганакларда күрсәтелгән мәгълүматны дөрес аңлатканда гына хәзерге көнгә каршылык тудырмый торган тарих язылырга мөмкин. Архивларында катламнар күрсәтелгән авыл бер Аблай гына түгел бит. Менә әгәр шушы менә Шакмагыш, Дүртиле, менә Бүздәк районы Yok, Kuşnarın rayonu avullarını qarasang indi, mana men bu tiralar turunda aytam. Bunda bir avulda şer dürtler türlü tübekler var. Uşlar dergem ikende. Mesela mana birgine avulunu alıp qarasak, nindi avulda? Mana rayon özəgi Şakmagış avulunu alıp qarasak, avulun var mişer işi bulgan. Şundan soň tipler işi bulgan, boşkırt işi de bulgan, mana şuşunday nelerden turalar. Хуалык мында килгән туктаусыз килеп торганнар. Bir сословие килеп утыра, котлам дигән сословие русча була. Котлам килеп утыра, булар mana шушы нигә урнашалар, анар икенчеләре килә, өченчеләре килә. Минем үземнең уй буенча инде менә бу беренче ясаклы татарларның килеп утыруыннан әйтәм, ясаклы татарлар да ике төрле. Аларның да mana tipterler. Bir gruppası var apet. Onları sirmişti verdiler. Sirmişler. Onlar tege mariler tugel, utmurt da mari da tugel. Ablar Müslümanlar, Tatarlar bik irte kilip mında urnaşkan xalq. Ona köprek olar tege azrak düşürek kişiler, zenger көзелер köprek solrak azrak şaqqına indi siziler. Mına şusunday bir türküm bulan. Bular burun zamanlarda mında yaşaganlar. Qozan xonlığı zamanlarında deb uylayman men. Şundan soň ikinci tipterler, alarning o'zi kelgan o'rinlari belgili. Asalom tipterlerning ota babalari Qozon yerinden kelganlar.
Халык төрле чорда, төрле төбәктән килгәнгә күрә, Аблай кебек авылларга иң беренче чиратта һөнәрле кешеләр агылган. Беренчедән, һөнәре булганның яшәеше дә тизрәк җайланып киткән. Икенчедән, үсеп килүче авылга файда китерә алырлык осталарга җир бүлеп бирү, аларны мәхәлләгә кабул итү җиңелрәк булган. Музейларда, төрле элеккедән калган йорт урыннарында уникаль, башка бер җирдә дә очрамаган әйберләрне эзләп табырга яратабыз бит инде без. Шәрифҗан абыйның йорт урынында без нигезендә дип әйткән шул ихатасында, буяк сүзе белән әйтсәк. Аның малае биредә тора, Шәрифҗан абый үзе мәрхүм инде. Оста куллы кеше, авылның остасы, менә шул һөнәрчеләр күп дип әйтү юкка түгел инде ул. Озак еллар төзелеш бригадиры да булып торган кеше. Һәм менә аның сарае, абзарының бер өлеше менә шушы почмагы читәннән эшләнгән. Мондый технологияны дип әйтик инде 2018 елда Төмәнәктә бабай утарында күргән идек, анда инде яңартып эшләп куйган күрсеннәр дип, менә монда шын эшләнгәне. Читән, инде моны читән дип әйтеп булмый, гадәттә бит инде ул теге бармак юанлыгы гына чыбыклардан үреп куйган әйбер була, ә монда үзегез күрәсез, бу ачуым килмәгәй агач тамырыннан үрелгән. Шул үрелгәннең ике яклап, иштән дә тыштан да, менә әлеге дә баягы кызыл балчык, бераз гына салам һәм тирес кушып эшләнгән измә белән сылап чыгалар. Моның инде конструкциясенең ныклыгы менә шул читән хисабына, җылытуы менә шул ике яктан сыланган кызыл балчык менә шул измә хисабына. Мәгънәсе нәрсәдә? Тирес кушу бит ул шулай ук тик торгандан гына эшләнгән әйбер түгел. Хәзерге көндә өйләрне җылытканны күз алдыгызга китерсәгез, анда минераль вата бар, аннан соң үзенең теге тагын бер жука гына теге кагаз сымак әйберсе, пленкасы бар, суларга бирә инде йорт җиренә әйме. Менә монда шул сулау функциясын, микроклимат тудыруны шул исәптән тирес тә башкара. Аны теге кызыл балчык җитмәгәннән генә кушмаганнар. Менә моны бүген безнең белән әңгәмә корып йөрүче Айдар абый, Шәрифҗан абыйның малаена әйтеп, минга әйтмичә торып, миңа белгертмичә торып, сүтәсе түгел дип, менә карап кына, саклап кына тота шушы урынны. Булып торсын, кешенең күз алдында торсын, тарих булып саклансын дип, менә карап кына торган әйбер бу. Һәм сакларга татарча әйткәндә стоит җәмәгать. Бу теге ни генә түгел, музейда ясап куйган әйбер генә түгел, бу инде гомер иткән сарай. Элеккерәк чорда Казан ханлыгы, соңрак Казан өязе җирләреннән күчеп килгән халык урнашкан авыл икәнлеген ачыкладык. Ләкин төрле катламнар булу, хәтта архив документларында да шул катламнарга кертелгән халык саны төрле елларда үзгәреп тору нәрсәгә бәйле соң? Җир белән бәйле булган бу сословиеларга бүленештә башкорт белән. Элек башкорт сословиесе бу 1834 елга перепискә кадәр бетендә башкорт сословиесенең да өстенлекләре күбрәк булган. Аның ниләре бар инде, галимнәр күп яза, аның турында укый башласаң. Соңыннан башкорт сословиесе ничек дип әйтәләр? 1859 елга переписта, бүтән Башкортстан башкортка әйләнгән. Әле бүгенә башкортка әйләндерәләр дигән сүз түгел, ул электә шулай булган. Нәрсәдән килеп чыккан? 1859 елга переписта мишәрләр белән типтәрләр айрым гаскәр булып торган. Мишәрәцкий войска була, типтәрләр айрым була, башкирский сословие айрым була. Хәзер менә шушы 1847 елда булса кирәк. Шушы нидә перепис вакытында кушалар. Башкирско мишәрәцкий войска, бер войскага әйләнә. Ну, халыгы мишәр дип тә түгел, татар дип тә, башкир дип языла башлый. Атсы дигәне юк уже хәзер. Опять. Менә шушыннан нителә. Аннан соң 1861 елда реформа башлана, волосларны бетерәләр. Яңа волослар бар, элек битендә үзенә күрә ниндидер волослар, мәсәлән, менә безнең Чакмагыш районында Дуанейский волос булган, Еланский волос булган, Шимшадинский волос булган, Елдәцкий волос. Менә соның 4 волос, берсендә Шимшадинда әз генә. Менә 3 волос. Менә бу авыллар хәзер урнашалар, экономический соображениягә кара, географический районнар барга килә.
Иске Калмаш болысы барга килә, монда Турыш болысы барга килә, монда Бакай болысы барга килә. Менә шушылай итеп, теге сословиялар беткәчтен инде льготалар да беткән. Льгота беткәчтен халык арасында башына инде кеше үзенең кем икәнен нин күрсәтә инде. Революция булганнан соң да әле опять сплош нине халык толысы белән татар булып язылган. Менә ниде башкорт сословиесеннән күчкәннәр. Соннарны әйтеп сөйләшсәк, 1870 елда Аблай халкы тулысы белән башкорт буларак язылган. Гәрчә, аңа кадәр 1834 елларда башкорт дип язылучылар бар халыкның 1/3 өлешен генә тәшкил итәләр. 30-40 ел эчендә генә дә андый зур тирбәлешләр булу дөрестән дә милләт алышуны түгел, халыкның бүтән катламнарга күчүе белән аңлатыла. Аблай авылында Каягына барсан да сабак аласың. Менә бу мәктәп парталары да биредә юкка гына тормый. Ачык һавада торалар, алар буялмаганнар һәм буялырга тиеш тә түгелләр. Менә шушы авылдагы активистлар укыган чорда мәктәптә ничек итеп торган булсалар, бүгенге көндә дә шушында саклана алар. Ә менә бу урында, бу җәйге верандада дип әйтик инде, авыл халкы бик яратып уздыра торган бер чара гел булып тора, ул сабакташларның очрашуы. Төрле елларда укыган кешеләр җыелып нәкъ менә шушы урынга килә. Бу нинди җир дип сорасагыз, шушы чыгышы белән шушы авылдан булган, бүгенге көндә Уфа шәһәрендә яшәүче, эшләүче авылдашлары, Аблай халкының менә шушында беркем дә тормаган йорт җирен сатып алып, аны менә шушы тирә-ягын матурлап, шушы верандаларын салып, монда ут кертеп, музыка оборудованиеларын бөтен нәрсәне куеп, авылдашларына менә шундый бүләк ясый. Бу урынның ишекләре, капкалары һәр вакытта да ачык, кемнең нинди чара уздырасы килә, менә шушында җыелалар. Бу үзенә күрә Аблай авылының мәдәни үзәге. Чөнки нәкъ менә шушында әлеге ял итү урыны урнашкан җирдә Сабантуй мәйданы да. Менә монда 10 метр барасында Сабантуй мәйданының уртасына килеп тә керәсең. Сабантуй вакытында бу нигә ял урынына кереп, хәтта урам булып, үзләренең өстәлләрен куеп, үзләренең урамнарына кайткан кунакларны шушында Сабантуеннан алып кереп, сыйлап та чыгаралар. Андый йолалары да бар. Тагын бер кызыклы ягы әлеге урынның. Бу тугайны дип әйтим инде, бу субуен матур урынны, болынны Аблай авылының эшмәкәрлек үзәге дип тә әйтеп була. Хәзерге көндә менә шушы ял урыннары булу һәм якында гына цех булу аркасында гына түгел. Бу тарихи урын. Монда эшмәкәрлекнең һәм һөнәрчелекнең башланган урыны. Айдар абый, ансы турында инде сезнең белән сөйләшеп узыйк. Монда заманында помидорлар үстерә башлаганнар дип әйттегез беренче тапкыр, дөрестән дә шулаймы? Бу инде авылның тарихи үзәге. Монда Шәйхелгамбар дигән абый миңа ерак кына туган ул. Үгезләр җигеп 30-нчы елларда бер якын тирәдә булмаган кыяр помидорларны безнең авылга кертәлде һәм кора җиләге, карагат үсентеләрен оештырып, шушында бик күп еллар сөреп, аның 8 эшче хатыннары бар иде. Шушы авыл кешеләре барса да, шуны сатып инде тагын бер данлыклы Аблайның Суган авылы дигән исеме бар. Шушы суганы җитештереп, төймәсен дә Уфа базарларында сатып, балаларын кеше ясап, укытып, үзләренең хуҗалыкларын ныгыттылар. Ул якын тирә авылларга белән чагыштырганда, чынлап та Аблай авылы төзеклеге белән ул аерылып тора. Уларны шәхси хуҗалык буларак үстердеме биредә? Юк, ул колхозлар оешып килгән вакыты колхозның бер бригадасы итеп алынды. Доходыннан налогын да түли барды. Шул ук вакытта кешеләргә эш белән тәэмин итеп, кешеләрнең үзләренең хуҗалыгы да көчәйде. Эшмәкәрлеккә сәләтле авыл халкы яңа тормышка алай җиңел генә кереп китмәгән билгеле. Бу якларда нинди дә булса гаделсезлек күренсә, халыкның шунда ук берләшеп баш күтәрергә омтылуы Пугачев, Салават Юлаев заманыннан ук килгән генетик сыйфат. 20нче гасырның 20нче еллары чуалышлары да Аблай тирәсен читләтеп узмый. Әйе, сәнәк сугышы безнең авылыбызны да урап үтми. Бу вакыйга 1920 елның март айында була. Күчәрбай ягыннан атлы, шулай ук кулларына сәнәкләр,
күсәкләр күтәргән кораллы көчләр килеп керә. Алар килеп авыл уртасына баскач, «Кая сезнең коммунистларыгыз? Табыгыз, без аларны юк итәргә тиешбез» дип, авылда сүрән сора башлыйлар. Безнең беренче урам Тынычлык урамы дип атала. Шушы урамда Мөхәммәтҗан картның йортында казна йорты урнашкан була. Шушы казна йортына һәр берсен җыеп китерәләр. Алар авылдан 8 коммунист була. Кара бүркет восстаниесе дигән әйбер, кара бүркет баш күтәрү 1920 елда большевиклар сәясәтеннән канәгать булмаган крестьяннар баш күтәрүен атыйлар. Ул Минзәлә өязендә башланып китә. Минзәлә өязендә аңа 40 меңләп крестьян кушыла. Бу якларда Бәләбәй, Уфа, Бирск өязләре халкы кушыла. Ул 3 өязне алсак, аңа җәмгысе 15 меңләп кеше катнаша. Һәм менә шул кара бүркет дигән хәрәкәтнең афаты дип әйтим инде, әлеге авылны да читләтеп узмый. Һәм аның вакыйгалары халык хәтерендә бик яхшы сакланган урыннары белән билгеле. Авылга килеп керәләр шул кара бүркетчеләр дип әйтәбез, һәм алар шушы авылда булган коммунистларны, коммунист яклы булган кешеләрне менә шушы нигезгә җыялар. Бу нигездә урнашкан була ул вакытта авылның казнасы дип әйтәләр. Бу Мөхәммәтҗан нигезе дигән урын. Аларны монда алып киләләр һәм шушында шул 8 кешене җәзалап кыйнап үтерәләр. Бу авыл халкының хәтерендә бик яхшы сакланган һәм монда кемнән генә сорасак та алар түгел урынын күрсәтеп әйтеп бирә алалар. Тарих кабатлана диярсең. Бүгенге көндә Абылай янәдән кооператив булдырып, үз эшмәкәрләренә, һөнәрчеләренә таянып, яңа тормыш башлап килә. Бөтен авылык булмаса да, әлеге хәрәкәткә кушылучылар да, көч биреп торучылар да байтак Абылайда. Зур эшләрнең башыгына булуына карамастан, хезмәтләре күзгә күренерлек, ниятләре сокланырлык. Кооператив инде ул яңалык түгел, ул күп өлкәләрдә кулланыла. Без инде авылда менә һәр кем үзенең осталыгы белән ага җитәкләп, кемдер сөтне җитештерә, кемдер эшкәртә, кемдер итеп сата, без аны шулай эшлидек. Хәзер инде шушыны көйгә салып җибәрдек. Бер оешма оешты бит инде. Фәния Нурисламовлар семьясы, алар инде бер көтү мал алдылар. Шушынарга нигезләнеп, без бүгенге көндә 7-8 төрле продукцияны эшләп, Уфада берничә сетләрдә сатабыз. Шушыны тагын да киңәйтү, кешеләр безгә иярер дигән өмет белән цехны кайтарып бер өлешен авылга куйдык. Әлегә кадәр Уфада эшләнеп, бу мондагы сөттән әйбер. Мондагы сөт Уфага китә, Уфада эшләнеп, магазиннарга таратыла иде. 50 магазин безнең көндәлек алып баралар иде. Бу цех нәрсәләр чыгарачак хәзер? Бу цехта булачак инде безнең беренче урында коймак. Коймактан эшләнгән шибинда була аппараттан кызыл һәм агыр имчек. Пастеризацияләнгән сөт белән башлап китәрбез эшне дибез. Быел инде яңа елга хәтле кузгатыргарак та уебыз бар. Абылайның икътисади иҗтимагый тормышы үзәгендә торучы гаиләләрнең берсе Нурисламовлар. Крестьян фермерлык хуҗалыгы оештырып, савым сыерлары белән көн күрәләр. Шул ук вакытта авылдагы чараларны әйдәп баручылар да алар. Малны күп асрагач, постоянный клиентлар бар бит инде әйме. Хәзер алар ялга кайта башласа, звонит итәләр алдан. Безгә, пожалуйста, сөт, коймак, иремчек, куатлык эшләп куя алмассыз микән диеп. Шуннан шушындый фикер туа. Авыл баласы кайда яшәсә дә, ялларын көтүп алалар, чтоб авылга кайтыр өчен. Сабан туйларны көтүп алалар. Шунда кайтсак, сабакташларны, күрше-күләрне күрерик дип. Әйме, шуннарысын шушы үземнең берничә ел күзәткән шушы фикерләрне туплап, именно сабан туйда мин шушыларны сөйләп, кешеләргә җиткезергә тырышам. Что без авыл балалары, без авылдан бер куяда китәлмибез күңел белән. Без может әллә кайда яшибез, но күңелебез бар, безнең авылда барыбызның да. Үзегез генә нәрсә эш яласыз инде, сез бер үзен нишәп йөрисез дигән кешеләр бардыр, аларга нәрсә дип әйтәсез? Сез дә шушы кадәр эшләгез. Икәү була димен. Мин дә кәгазь калынлык өлеш кертәм. Авылымны матур итеп күрсәтергә, син дә күрсәт. Менә ике кәгазь калынлык була. Тага кемдер кушылса, ул да кәгазь калынлык өсти, шушы авылның күркәмлеген, шушында үскән уңган кешеләрне
барлыгын күрсәтү өчен нәрсә дә булса эшләү. Нурисламовларның фермерлыкка кирип китүе табигый хәл дисәк тә була. Күмәк хуҗалыклар таралып, авылда бөтенләй эш булмаганда да мал тотуны киметмәгән, ирле хатынлы икесе дә гаиләләрендә төпчек бала булган кешеләр нигезләрен берничек тә буш тота алмый билгеле. Шуңа күрә дә алар авыл яшьләренә үрнәк, читтә яшәүче авылдашларга абылайның яшәячәген күрсәтеп торучы дәрәк. Читкә бит инде төрле вакытлар буенча да йөриләр, зур урыннарда да эшлиләр. Безнең менә авылдашларыбыз Халиков Ришат абыйны ассызыклап әйтәсем килә. Ул инде ел сайын сабан туйларга кайта. Район масштабында да үзенең чараларын үткәрә. Әйтеп китсәк инде, авылдагы сугыш ветераннарына багышланган паркны яңартуданың өлеше бик зур булды. Мәскәүдәге танышлары, белешләре аша шушларны кушып, сөйләшеп, ул зур гына ярдәм итте. Галиев Хайдар абыйны аерып әйтәсе килә. Ул инде гел әйбер кайтарып бирү генә түгел, авылга ярдәм итү, укыту, агарту чараларында инде кешеләрне алып китеп, укытып, кайтаруны өстенә алып эшли ул. Укыту дигәннән Фәния ханымның ире Рөстәм әфәнде фермерлыктан тыш шулай ук авылның мулласы вазифасында башкара. Бүгенге көндә ул Ислам университетында белем ала. Гомумән, абылайның без танышырга өлгергән һәр гаиләсе үз тормышыннан тыш бөтен авыл тормышында кайгыртырга тырыша. Тел ягына бәйләнәсе килә, баядан бирле. Татарстан ягында берәр кешедән, менә шулай авылда яшәп яткан берәр кешедән интервью алсак, ул трактор машинист таныклыгы дип әйтмәс иде, трактор машинист свидетельствосы алдым дип әйтер иде. Читтән торып уку бүлеге дип әйтмәс иде, заочно укыйм дип әйтер иде. Телевидениедагы кешеләргә генә хас татарча сөйләм каян килде сезгә? Onu indi әйтеп булмый, теге литература, әдәбиятны күп укыйбыз бит инде, менә үзебезнең татар әдәбиятларын, үзебезнең башкорт классикларын да укыйбыз. Китап укыган кешенең бит инде ни арта, тел байлыгы, сөйләм байлыгы, шуңа күрә шунардандыр да дип уйлыйм. Гаилә эчендә дә үзебезчә татарча сөйләшергә тырышабыз инде, саф татарча гына булмаса да, ул инде үзгәрешләр бар әзрәгәе. Телинде күбрәк шушылай үзебезчә сөйләшергә тырышабыз. Ни өчен дисәң, телне бит инде сакларга кирәк. Телеңне сакламасаң, телең югала, гаиләң югала, дәүләт югала бит инде. Үз телеңне, үз милләтеңне ничек тә сакларга тырышырга кирәк. Абылай авылының мәдәният йортындагы җәмәгать. Читтән килгән кешеләр буларак, читтән караш ташлап, без менә шушындый үзенчәлекле әйберләргә бик тиз тап булабыз. Әлеге мәдәният йортының бинасы 1964 елда төзелә. Аның белән бер вакытта дип әйтик инде, 1966 елда төзелә шушы авылның мәктәбе бинасы да. Күмәк хуҗалык акчасына төзелә. Ике бинада һәм шунысы кызык, читтән килгән төзүчеләр тотынмый бу эшкә, аларны чакырмыйлар да, дәшмиләр да, барысы да ике бинада авыл халкы көче белән күтәрелгән биналар. Инде менә шушы ичке матурлыкларга килсәк, булары мәдәният йортының икенче каты белән бергә 1986 елда шулай ук күмәк хуҗалыгы рәисе инициативасы белән булдырылган әйберләр һәм менә бу үзенчәлекле дизайн һәм 80нче еллар өчен бик алдынгы дизайн дип әйтергә мин менә. Хәтта әле менә бүгенге көндә дә безнең күзне кызыктырырлык булып, менә шулай кайда нәрсәләре бар икән, монда тагын нинди бизәкләр куйдылар икән дип карап торырлык. Фойесы да шундый, сәхнәнең эчке яктагы залларның, тамаша залларының бизәлешләре дә бик үзенчәлекле. Нәрсә әйтәсе килә? Бу хәзерге көндә генә түгел, элек-электән әлеге авыл халкының үзенең мәдәниятын һәм мәгърифәтен кайгыртып, саклап яшәгәнен күрсәтә торган нечкәлекләр. Бер тапшыруга бер авыл тарихын гына сыйдырырга тырышсак та, ничек инде көне буена сузылган сәфәрне 26 минутка кертеп бетереп булсын ди. Дөресен генә әйткәндә, сезгә җиткерелми калган игътибарга лаек әңгәмәләр, тарихи урыннар тапшыру саен диярлек калып килеп, тагын бер йомгаклау чыгарылышына җитәрлек булып җыелды инде. Шуңа күрә киләсе атнада соңгы бер ай эчендә булган авыллар тарихын янә барлап чыгып, бу сәфәребезне тиешенчә төгәлләрбез дип уйлыйм.
Безнең өчен аның һәр сүзе, һәр җыры кадерле бит. Сарманы бойларына йөргәнә шаката, таңлары сыңма яралара манна шул. Таңлары сыңма яралара. Күзләре